Әгузе билләһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вәссалату вәссәламу галә Мухаммадин вә галә алихи вә сәхбихи әҗмәгыйн. Бөтен галәмне юктан бар кылучы, Барча галәмнәрне тәрбия кылучы Аллаһ Сөбханә вә Тәгаләгә хәмд вә сәналәребез, барча мактауларыбыз, Пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торса иде. Әссәләмү аләйкүм вә рәхмәтуллаһи бәрәкәтүһ, мөселман туганнарым. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вә фәддаләнә галә саири халкихи би тәгълимил гилми вәл бәйян. Вәссалату вәссәламу галә расулихил мәбгуси би хайрил милали вәл әдиян. Вә галә алихи вә әсхабихи будури мәгалимил иман. Вә шәмуси гавалимил гирфан. Сияма галә сиддики вәл фәрруки вә зиннурайни вәл муртада галәйхимир ридван. Әгузе биллахи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Вәл гаср. Иннәл инсәнә ләфи хуср. Иләлләзинә әмәнү вә гамилүс-салихати вә тәвәссәү бил-хакки вә тәвәссәү бис-сабр. Бәрәкаллаһу ләнә вә ләкум фил Куръанил газыйм. Вә нәфәгәнә вә иякум бил-әйяти биз-зикрил хәким. Иннәһү һуәл гафур рахимул газизул галим. Бисмиллахир рахманир рахим. Хөрмәтле мөселман туганнарым, бүгенгесе җомга вәгазенең темасы Бәхет ул игелек эшләүдән тәм табу дигән тема булыр. Һәркем Бәхетле булу турында хыяллана. Һәммәбез дә хыялланабыз. Төрле кеше бәхетне төрлечә күз алдына китерә. Ниндидер бер максатка ирешкәнче, кешегә шул максаты, эшли торган эше, шул максаты бәхет булып күренә. Максатына иреште исә, яңа үрләр турында хыяллана башлый. Ишеткәне инде бәхет булып, ирешкәне инде аның бәхет булып тоелмый. Кеше бәхетле булсын өчен тормышын Аллаһы Тәгалә кушканча көйләргә тиеш. Аллаһы Тәгалә кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүче кеше бәхетле кеше була. Чөнки ул иманлы, иманлы кеше була. Иманы аңа булганына канәгать булу, шөкрана кылу кебек хисләрне һәм кешегә игелек эшләүдән сөенеч табу сыйфатын бирә. Әгәр шулай түгел икән, димәк, әле иман зәгыйфь. Яшәү рәвешеңне, рәвешебезне барчаларга да тикшереп карарга кирәк. Ризыгыңда хәрәм юкмы? Кылган гамәлләрең кеше күрсен өчен генә түгелме? Гамәл кылмаган яки гамәлен кеше күрсен өчен генә кылган кешегә булган байлыгын һәрвакытта да шайтан аз итеп күрсәтә. Әле җитми әле синең байлыгың, әз әле байлыгың дип күрсәтә. Бу кеше сөенеп шөкрана кыласы урында Байлыгы өчен хәвефләнеп, борчылып, бетмәс микән инде ул байлыгым дип яши бирә. Баш аягы белән байлыкка, зиннәткә чумган, авызында зарланудан башка сүзе булмаган күпме кешеләр әле безнең арабызда яши. Андыйларның. киемнәре зиннәтле булса да, йөзләре дә нур юк. Габдулла Тукай шигырендәге кебек, Шак катабыз тышкы зиннәтләр киемнәргә карап, җан сатабыз әллә нинди бер тиеннәрне санап. Әлбәттә, Габдулла Тукаебыз шулай әйткән. Әлбәттә, тормыш борчуларсыз булмый. Борчу мәшәкатьсез икән, тормыш инде ул тормыш та түгел кебек. Әгәр гел шатлыкта гына, гел бәхеттә генә адәм баласы яшәсә, әгәр инде борчулары булмаса, тагын да тырышырга кирәкмәсә, ул тормышны яшәргә кызык булмас и, адәм баласын ул туйдырыр ие. Әмма тормышыбызның сөенечле мизгелләре дә бик күп. Тик күбебез гамәл кылмыйча, сөенә белү хисеннән мәхрүм калганбыз. Менә шул ирешкән инде үзебезнең әйберләребезгә без һәрвакытта да сөенеп бетмибез һәм дә шул хисләрдән без инде мәхрүм калганбыз, күбебез. Һәр туган яңа көн, яңа иртә, йокыдан тору, бәхет. Кайбер кеше, Йокыдан тору нинди бәхет булсын, йоклау бәхет, дип әйтергә дә ярата. Алай әйтергә дә мөмкин. Әмма бер көн киләчәк, һәркайсыбыз мәңгелек йокыга талачакбыз. Йокы бәхет булгач, аны бәхеткә санагач, нишләп үлемне яратмыйбыз, үлемнән куркабыз? Үлгәч, торасы юк. Димәк, яңа көнгә аяк басабыз икән, исән-сау, иртән торабыз икән, әлхәмделилләһ дип, елмаеп йокыдан торырга тиешлебез. Чөнки кеше өчен иң кыйммәтле вакыты, яши торган хәзерге мизгеле. Үткән, ул үткән инде, никадәр генә үкенечле булмасын, кире кайтарып, үзгәртеп булмый. Үткәндә хатаң бар икән, аны танып, аның өчен үкенеп, күз яшьләрең белән Аллаһтан гафу сорап, тәүбәгә кил һәм яңадан аны кабатлама. Аллаһы Тәгаләбез гафу кылучы, Аллаһы Тәгаләбез барча гөнаһларыбызны, җитешмәгән җирләребезне, иншаллаһ, безләрне гафу кылыр. Берәүне рәнҗеткәнсең икән, бәхиллеген алырга тырыш. Син яшисең бит әле, соң түгел. Әҗәл җиткәч, тәүбә кылырга соң булуы мөмкин. Аллаһының сиңа әманәт итеп биргән гомереңнең һәр мизгелендә игелек эшләргә тырышырга тиешбез. Киләчәкне без белмибез. Беребезгә дә билгеле түгел, күпмегә безнең Аллаһ Тәгалә биргән гомеребез, нинди озынлыкта, без аларның берсен дә белмибез. Алдый, алдагы көннәрдә яши алачакбазмы, гомеребез бармы? Шуңа күрә берсен дә белмибез. Әле безнең җаныбызны алырга Газраил фәрештә килеп җитмәгән. Бүгенге көн бар, һәм без яшибез. Һәркемгә ике төрле эш һәрвакыт фарыз булып тора. Берсе аның Аллаһны тану булса, икенчесе игелек эшләү. Пигамбәребездән заман ахыры җитте, менә хәзер дөнья бетәчәк дисәләр, ни эшлик дип сораганнар сәхабәләр. Һәм шул вакытта пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйткән, Әгәр ахырызаман яки дөнья бетәчәк дигән менә шундый хәбәр килеп ирешсә, сез үсенте утырта торган вакытта икән, агач утырта торган һәм башка чәчкәм утырта торган, кулыгыздагы үсентене утыртып калырга тырышыгыз. Әлбәттә, Кыямәт көнендә аның әҗерен күрерсез, дип җавап бирә безнең сөекле пигамбәребез. Карагыз, җәмәгать, нинди бөеклек! Намазга ябышыгыз, димәгән пигамбәребез. Чөнки намазның билгеле бер вакыты бар. Вакыты керми икән, без беләбез сезнең белән, ул фарыз түгел. Ә игелек эшләү, хет көне-төне игелек эшлә, ул һәрвакытта да фарыз гамәл булып тора безнең өчен, игелек эшләү. Үсемлек утырту игелекле эш. Димәк, хәдистә әйтелгәнне. нинди генә игелек эшләүдә булсагыз да, дәвам итегез дип аңларга кирәк. Һәм дә инде бер игелекне кылганнан соң, шуның белән генә туктап калырга тиешле түгелбез, бу инде шуны аңлата, без инде аны яңадан да үзебезнең изгелекләребезне кылуны дәвам итәргә тиешбез. Игелек эшләү ул сәдака. Табын янында без инде еш кына күрәбез, ничәдер тиен, бер суммы, ун суммы тотып кулына күтәреп, табын тирәсендә менә чабып йөрү генә сәдака түгел, шуны гына өләшү сәдака түгел. Һәр төрле изгелек кылу анардан да зуррак сәдака булып тора. Кызганыч ки, без кеше янында бер сумны тотып, ыгы-зыгы килеп йөрергә яратсак та, күп вакыт игелек эшләргә атлыгып тормыйбыз. Эшләсәк тә, ниндидер игелек, яхшылык эшләсәк, мин моңа ярдәм итәм инде, Ул миңа әҗәтен кайчан кайтарыр дигән фикер белән йөрибез кайсы чакта. Файдасы тимәстәй кешенең янына да бармаска тырышабыз, хәтта туганыбыз булса да. Әмма ләкин менә бу кылган изгелекләребез, биргән хәер-садакаларыбыз, Әгәр инде без аны чын күңелебездән биреп һәм инде менә шул эшебезне эшләп, шул әҗер-сәвапларнырга ирешергә теләсәк, без беркайчан да кылган изгелегебезне инде кайтарып әйтергә, кайтарып сөйләргә тиешле түгелбез. Чөнки әгәр менә әйтсәк, менә мин бу бәндәгә, бу кешегә ничә тапкырлар инде изгелек кылдым, ә ул миңа бернәрсә дә эшләгәне юк, изгелек кылганы юк дип әйтсәк, менә бу безнең кылган Инде изгелекләребезнең әҗер-сәваплары юкка чыгачак. Менә шуңа күрә инде без изгелекне, игелекне итәргә тиешбез һәм инде шул ук минутта без аны онытырга тиешбез. Иман зәгыйфьлеге ничек түбән төшерә кайсы чакта безне. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вәссәлам садаканы үзеңнән һәм гаиләңнән башла дигән. Гаиләңә игелек кылу, беренчедән, гаиләңне кирәк-ярак белән тәэмин итү булса, аннан да әһәмиятлерәге, гаилә әгъзалары белән күркәм мөгаләмәдә булу. Иң зур садакаларның берсе, тәмле сүз. Әмма без үзебезнең гаиләбезгә күпмерәк, менә уйлап карыйк, күпмерәк матур сүзләр әйтәбез. Ә бит бер гаилә булып яшәү дә безгә Аллаһы Тәгаләбез кушкан гаиләле булуны һәм пигамбәребез кушкан, пигамбәребез әйткән, ул минем өммәтемнән булмас дип ул кешеләр, кемнәрнең гаиләсе юк, кемнәр никах укытмаган. Ул Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән бүләге булып тора. Менә бу гаилә булып яшәү. Бер көн кайчан да булса киләчәк, без аерылышачакбыз. Әти-әниләребез дә безнең яныбызда булмаячак. Бүген без әле күркәм мөгаләмәдә булып, аларга көненә берничә җылы, ничә булса да җылы сүз җиткерәбезме соң? Шул турыда без уйларга тиешбез. Алар инде мәрхүм булганнан соң соң була. Кайвакыт кеше үлгәннән соң балалары әти-әнисе тирәсендә яки туганнары тирәсендә йөгереп, әйләнеп йөриләр. Һәм шул вакытта инде әйтәләр, кабергә төшергәндә дә юрганга төрик, анарга салкын булыр дип, астына җәйик, дип әйтәләр, кәфенлекнең астына җәйик дип. Һәм ыгы-зыгы куптарып йөрүчеләр бар күп менә бу каберләр тирәсендә. Менә шуңа күрә без каберләргә инде җиткәнче вакытыбыз, иң беренче исән вакытта менә ничә тапкыр хәлен белдек үзебезнең әти-әниләребезнең. Нинди мөгаләмәдә булдык, ниндидер, ниндиерәк сүзләр әйттек әти-әниләребезгә. Һәм менә шуларны инде без тирән итеп, һәрвакытта да башыбыздан чыгармыйча, һәрвакытта да уйлап йөрергә тиешбез. Хөрмәт итәр өчен Аллаһ Тәгалә күпме гомер бирде. Һәм без менә шул гомерләрне инде берсен дә зыяга үткәрергә тиеш түгелбез. Без аны, шул Раббыбыз биргән гомеребезне менә шул гел изгелек кылуга, изгелекне кылырга мөмкин әти-әнигә дә, үзебезнең гаиләбезгә дә. Һәм күршеләргә дә, һәм урамдагы кешеләргә дә, һәммә кешеләргә дә кылырга мөмкин. Менә шуңа күрә инде бу безнең бөтен гомеребез, бөтен тормышыбыз менә шул изгелек кылуга юнәлтелгән булырга тиеш. Бүген инде берәүне дә диярлек көчләп өйләндермиләр. Көчләп өйләндерүләр инде ул ниндидер берәр шундый вакыйга булганнан соң гына булырга мөмкин. Бар да берсен-берсе йөреп, күреп, мәхәббәтем, диеп туйлар ясап өйләнәбез. Ә ничек яшибез? Үзебезгә иң якын, иң кадерле булган кешегә ниндиерәк сүзләр әйтәбез? Югыйсә, иң якын, авыр вакытта бер-берсенә терәк була торган уртак шатлыклары, уртак кайгылары булган кеше ир белән хатын. Аларның да бергә яшәве мәңгелек түгел. Бергә яшәү дә Аллаһыны Тәгаләнең әманәте булып тора. Нишләп шул әманәтнең кадерен белмибез? Матур итеп яшәсәк тә, ямьсез итеп яшәсәк тә гомер үтә. Ни өчен бер-берсенең тормышына ямь өстисе кешеләр, киресенчә, ямьсез итеп яшиләр? Инде монарга менә без әйтә алабыз шундый цифрларны, бүгенгесе көндә никахлар укып, ЗАГСларга барып язылышып, менә шулай гаиләләрне төзибез һәм дә инде шуларның бүгенгесе көндә статистика буенча әйткәндә 60-70 проценты яңадан аерылуга дучар. Бу нәрсә турында сөйли? Бу инде безгә сөйли, без Аллаһы Тәгалә кушканча һәм дә пигамбәребез өйрәткәнчә яши белмәвебез турында әйтә. Ни өчен бер-берсенең тормышына ямь өстисе кешеләр, киресенчә, ямьсез яшиләр? Урамдагы кешеләргә Урамга чыксак, чамалап әйтәсең, әйтәбез. Елмаеп сөйләшергә тырышабыз, чит кешеләр булса да, безгә туган кешеләр булмаса да. Матур булып күренергә тырышабыз шуның аркасында. Әгәр инде, без беләбез, әгәр тавышлансаң, сүгенсәң, кычкырсаң, я инде шунда үзара сугыш чыгачак, я инде, инде иң кирәкмәгәне, шул ук кеше аны мыскыллаган өчен судка да бирергә мөмкин. Урамдагы хатын-кызларга тәмле-ягымлы сүзләр әйтергә яраткан ир кешеләр өенә кайткач, үзенең хәләл җефетенә, сөеклесенә, балаларына ниндиерәк мөнәсәбәттә соң? Без шул турыда да, гомумән, һәрвакыт уйларга тиешбез. Яисә урамда матур итеп киенеп, бизәнеп, кешегә матур булып күреним, дигән хатын-кыз өендә ирен нинди кыяфәттә каршы ала? Менә күпчелегебез шулай. Безнең әле менә күп үзебез дә күрәбез, җәмәгатьләребез дә матур итеп, ясанып, бизәлеп, иреннәрне буяп, күзләрне буяп урамга чыгабыз. Әмма ләкин менә өебезгә кайтсак инде, күрәбез, Ул мөмкин иске бер халат киеп тә каршы алырга һәм дә инде башка менә шундый сыйфатта да каршы алырга. Без инде анарга күнеккән. Әмма ләкин алар булырга тиеш түгел. Безнең менә хәләл җефетләребез безнең өчен, үзенең иптәше, тормыш иптәше, үзенең ире өчен, семья башлыгы өчен матур булырга, киенергә матур итеп һәм аны тәмле, җылы сүзләр белән каршы алырга тиеш. Инде менә бер уйламаганда гына шулай яшәвебез урам өчен, киенүебез урам өчен, матур сүзләр урам өчен булып чыга. Ә беренче урында барысы менә бу әйтелгән әйберләр үзебезнең гаилә өчен булырга тиеш иде. Әнә шулай тормыш үтә. Берәүләр бу дә бу дөньядан бергә китми, кемгәдер ялгыз каласы була. Беркем дә тигез киткәне юк, ир белән хатын да. Кемнеңдер җәмәгате мәрхүм, кемдернең ире һәм дә мәрхүм була. Һәм инде кемгәдер ялгыз калып, менә шулай моңланырга туры килә. Нишләп соң без бергә яшәүнең дә олуг бәхет икәнен, Аллаһының бүләге икәнен онытабыз? Бәхетләрне әллә кайлардан эзләп йөрибез. Аллаһ Раббыбыз калган гомерләребезне матур итеп, изге гамәлләр кылып үткәрүләребезне насыйп әйләсә иде. Бала хәсрәтләре күрмичә, Аллаһка итагать итүче, үзебезне хөрмәт итүче балалар үстерергә Раббыбыз үзенең тугры пакь ислам динендә насыйп итсә иде. Һәм дә инде дөньядан ахирәткә бер-беребездән бәхил булып, иман белән үтүләребездә насыйп кылса иде. Менә шундый гына өстәмә рәвештә бер әйберне әйтәсем килә. Мәсәлән, кемнәрдер яшибез, менә кемнәрнедер рәнҗетәбез, кемнәрдәндер алабыз, бурычка да алабыз, акча да алабыз, башка әйберләр дә алабыз. Һәм дә ләкин менә шуларны алганнан соң, хәзергесе көннәрдә безгә бик еш очрый, бер кемдә инде бик теге ашыгып түләргә теләмәүчеләр бик күп. Әмма моның нәтиҗәсе нәрсәдән? Менә, мәсәлән, безгә без бурыч биреп торабыз, без бурыч алабыз, безгә кемдер бурыч биреп тора. Менә шул кеше инде кыямәт көне җиткәннән соң безгә бурыч бирүче бай кеше инде колагыннан, башыннан гөнаһыга чумган кеше булырга мөмкин. Ә без алар анардан алабыз һәм шул бурычыбызны вакытында бирмибез һәм үзебез инде Аллаһы Тәгалә хозурына күчәбез. Һәм менә шул вакытта нәрсәгә без очрыйбыз? Кыямәт көне килгәннән соң, безгә менә фәрештәләребез безнең дәфтәрләребезне, кылган изгелекләребезне, гөнаһларыбызны китереп кулыбызга тоттырачаклар. Әмма ләкин инде намазын да укыдык, уразасын да тоттык, бөтенесе дөрес, дөрес итеп әзерләнгәнбез. Ә менә шул вакытта дәфтәребездә язылган, менә шул кешедән фәлән вакытта фәлән сумма бурыч алган и шул бурычын түләмәде дип. Һәм инде менә шул безне инде җәннәткәме, җәһәннәмгәме икәнен билгеләгән вакытта әйтәчәкләр. Менә аның бурычы бар. И әйтәчәкләр, син бар, менә шул кем сиңа бурыч биреп торган кешене тап, анардан бәхиллек сора. Әгәр ул сине гафу итсә, бәхиллеген бирсә, сине җәннәткә кертербез, дип әйтәләр. Ул кеше аны бара, эзли, таба. Әмма ләкин, менә әйткән, бурыч биреп торган кеше, әйттем, инде муеныннан, колагыннан гөнаһыга чумган. Һәм ул сорап килгәннән соң анардан бәхиллек, син мине гафу ит инде, бәхиллә инде, менә исән вакытта сиңа бурычымны түли алмадым, дип әйтәчәк. Һәм ул шул вакытта теге гөнаһлы кеше әйтәчәк анарга, Ярар, исән вакытта бәхилләшә алмадык, хәзер бәхилләшик инде. Син барча кылган изгелекләрегезне һәм дә барча сәвапларыңны миңа бир инде, дип әйтер. Һәм теге кеше инде беркая да китеп булмый. Ул бөтен үзенең сәвапларын аңа биреп, теге кеше инде җәннәткә керергә мөмкин. Ансы Аллаһ Тәгаләнең эше, безнең эш түгел. Әмма ләкин үзенең калган сәваплары калмагач, инде анарга, күрәбез, бер генә юл кала, җәһәннәм. Менә шуңарга күрә инде бу изгелекләрне кылганда да без һәрвакытта да бик сак булырга тиешбез. Һәм менә кылган изгелекләребезне яңадан да бер кабат сорап әйтергә тиеш түгелбез. Менә шундый кешеләр бар, мин анарга, ди, күпме гомерем буена менә яхшылык кылам, изгелекләр кылам, ә ул миңа бернәрсә дә эшләгәне юк, дип. Һәм менә шуның аркасында үзенең изгелекләрен кеше югалтырга мөмкин. Инде, җәмәгать, барчаларыбызга да Аллаһ Тәгалә үзе кушканча, сөекле пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлам өйрәтеп калдырганча, инде пигамбәребез безгә үзе яшәп, үзе өйрәтеп һәм дә инде күпме сөннәт гамәлләр калдырды, һәм инде без шуларны барсын да төгәл итеп үтәсәк, иншаллаһ, Үзебез дә, тәрбияли торган балаларыбыз да, гаиләләребез дә, туганнарыбыз да, Аллаһы Тәгалә насыйп итсә, барсы да җәннәтле булырбыз. Шуларны дөрес итеп үти алсак. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһы Тәбәрәкә вә Тәгаләгә чиксез хәмдә сәнәләребез, шөкераналарыбыз, барча мактау-олугларыбыз булсын. Бөтен пигамбәрләрнең имамы, ике дөнья сәрвәре, безгә бу дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булуның серләрен өйрәтеп калдырган сөекле пигамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәлам хәзрәтләренә, аның хөрмәтле гаиләсенә, барлык сәхабәләренә әйткән салаватларыбыз, кылган догаларыбыз даими ирешеп торса иде. Амин. Һәммәбезгә, сөннәте саниясенә ияреп, өммәтле булып яшәвебезне, өммәте булып дөньядан күчүләребезне, мәхшәр мәйданында да өммәте булып кубарылып, Аллаһының рәхмәтенә, Хабибе саллаллаһу галәйһи вә сәләмнең шәфәгатенә ирешүләребезне Аллаһы Гыйззә насыйп вә мияссәр кылса иде. Шәһәребезнең төрле почмакларыннан Сәйядүл әйям, җомга көнен хөрмәтләп, Аллаһының изге йортына, мәчеткә иманлы кардәшләрем белән бергәләп җомга фарызын үтим дип, Аллаһының рәхмәтенә һәм ризалыгына ирешим дип килгән мөхтәрәм газиз кардәшләрем, тагын бер кат, Әссәләмү аләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Раббыбызның бетмәс сәламнәре, рәхмәт-бәрәкәтләре ике дөньяда да һәммәбезгә, җөмләбезгә булып, үзебезнең ошбу Үзенең йортына, Бәйтулласына килүләребезне дәвамлы кылса иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлә иннә әхсәнәл кәлами вә әбләгә ән-низами кәламу Аллаһил мәликил газизул галләм, кәмә калә Аллаһу тәбәрәкә вә тәгалә фил кәлами вә иза курил Куръани фәстәмигу ләху вә аңситу ләгалләкум турхамун. Сәмигуд-дога.